Китап ул кешенең уйларын чагылдыра торган сирәк могҗизаларның берсе. Ибраһим Газиның әлеге сүзләре бүгенге көндә дә актуальмы? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр аша җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүгезне, кызылга басып килешмәүгезне, ак битарафлык, нейтралитет билгесе. Кайчандыр иң күп китап укучы ил булып саналсак, бүгенге көндә бу күрсәткеч буенча без беренче унлыкка да кермибез. Бүгенге көндә иң күп китап сөючеләр ни кызык Һиндстанда, Кытайда, Бөек Британияда яши икән. Менә беренче сорауны һәммәгезгә дә бирәсем килә. Кайякка тәгәрибез, җәмәгать? Тәгәрибезме гомумән? Бәлки бу безнең замана таләбедер. Без җәмгыять белән бергә тәгәрибез. Җәмгыятьнең бөтен өлкәләре дә нинди булса, безнең китап өлкәсендә дә, әдәбиятыбызда да шулай. Монда бер нинди дә үзгәреш юк, бер нинди дә аерылып тору юк. Менә башка өлкәләрдә ничек, без шулай. Әлбәттә, инде менә Советлар Союзы чорында иң күп укыла торган ил дидек. Без мифлар белән яшибез. Ул вакытта да язылганча, сөйләнгәнчә ул кадәр теге бөтенебездә җыгылып китап укый торган ил түгел идек, дөресен генә әйткәндә. Менә әле хәзердә китап укымыйлар диләр. Бу шулай ук мифларның берсе. Китап укыйлар. Минем мәсәлән укыйлар. Минем китапларымны укыйлар, минем шигырьләремне көтеп алалар. Балалар укый, олылар укый, әбиләр, бабайлар укый, дөресен генә әйткәндә. Кемне укымыйлар? Ни өчен укымыйлар? Ансы инде әлбәттә башка мәсьәлә. Бүген без әлеге сорауга да җавап табырга тырышырбыз, әйтерсезме? Совет чорында агайны, никадәр генә ул чорны әрләсәк тә, анда теге ясалма сәяси китаплар булса да, чыннан да китапларның тиражы хәтерлисезме? 50 мең, 100 мең дә гадәти хәл була иде. Хәзер 2 мең булса сөенәбез. Чыннан да ул заманда ул миф-кына түгел, мин Роберт әфәнденең миф дигәненә бердә риза түгел. Күрәсең, ниндидер инануда булгандыр. Әлбәттә, агитациясе, сәясәте булгандыр. Ләкин кешеләрнең тузган китапны укулары, шигырьне йотлыгып таратып алулары табигый хәл иде. Минемчә, моның сәбәбе, менә хәзерге инқираз элементының сәбәбе постиндустриаль куллану җәмгыятенә күчтек. Ягъни ашау, эчү, канәгатьләндерү, киенү, Құрсақ белән яши торган заманга киттек. Бу туклыктан да килә, һәм рухиятның кимүеннән дә, һәм гомумән деградация, аңгыраланудан да, һәм чын мәдәниялекнең кимү галәмәтләре дә бар. Чыннан да китапка мөнәсәбәт аша халыкның үсешен билгеләп була диләр. Менә бүген без нинди дәрәҗәдә әлбәттә? Менә шушы үсешкә килсәк инде. Беләсезме, менә Рәмзил абыйның фикеренә кушып кына сезнең сорауга җавап биргән чиракта, чынлап та без бүгенге көндә китапны аз укуның сәбәбе турында уйланабыз икән. Димәк, китапны алыштырган һәм халыкка аның рухи ихтыяҗына билгеле бер дәрәҗәдә җавап бирә торган чараларның артуы бит. Шул интернет, шул телевидение. Бүгенге көндә без хәзер барыбыз да өйгә кайтканнан соң әлегә дә баягы пычмакта торган кара ящикка ташланабыз. Әлфәт әфәнде, бәлки аны кулланырга кирәктер. Шушы интернетта да бит, шушы күпме китапларны бушлай укырга була. Әйтик, мәсәлән, күп кенә китапларны 200, 300, 600 сумга сатып алганчы бушлай да кирип сатып алырга була. Бәлки без моны тиешенчә кулланмыйбыздыр, Луиза? Миңа калса кулланабыз һәм нигездә яшьрәк аудитория, инде менә бездән дә яшьрәк аудитория куллана, әйме без Instagram шелтәрендә, менә мәсәлән, әле Роберт абый белән килгәч кенә сөйләшеп утырдык, ничә кеше аның шигырын укыганлыгы турында төгәл санын әйтте Роберт абый, әйме. Instagramда бүген шигырьне элергә була, дөрес проза әсәрен элеп булмый инде анда. Халык шунда ук укый. Миңа калса бу менә Рәмзил абыйга да кушылып әйтәсем килә, сәяси идеология белән бәйле булгандыр. Совет чорында язучы ул идеолог булган. Ул ниндидер идеяны җиткерүче булган. Бүгенге көндә язучы нинди идеология җиткерә, ул акча идеологиясын җиткерә алмый. Бу чыннан да бик кызык. Ул иҗтимагый ниндидер умыртка булырга тиеш. Газинур әфәнде, сез ничә уйлыйсыз? Менә бүген язучы нинди роль башкара җәмгыятьтә? Сезнең бүгенге тапшыруыгыз үзенең исеменә аягата туры килә. Таян ноктасы. Шуннан да минем уйлавымча безнең әдәбият, әдәби тел ул миңа калса безнең халыкның төп таяну ноктасы. Бүгенге көндә без бүген
әдәбият аша, әдәби әсәрлек аша беренче чиратта үзебезнең ана телебезне саклап калабыз, үзебезнең рухи дөньябызны саклап калабыз. Әлбәттә, менә әйттегез, дөньяда иң күп укучы халык бәлки алай түгелдер, ләкин укыдык чыннан да. Без чагыштырып карый алабыз аны аз гына, без бөрүнге заман кешеләр бит инде. Ул вакытта чыннан да юк бу электрон әйберләр. Безнең бөтен эшебез ул китап укуйды. Шуңа күрә бу илнең күп укуында безнең дә шактый өлеш кергәндер. Без укганда китапханәләрдә китапларны без су кебек ишеп яшәдек. Монда әлбәттә сүз дә юк. Монда килгән кешеләребез дә безнең әдәбият, гомумән китапның киләчәге турында әдәбият телебез өчен борчыла торган монда халык шулай бит. Монда бит Газинур менә сөйли башлады. Ул бит Газинур Муратов дигән талантлы шагыйрь генә түгел. Ул Татарстан китап нәшриятының бер вәкиле. Біз бүген китап турында сөйләшәбезме, әдәбият турында сөйләшәбезме? Мәсәлән, интернетта китапханә, kitap.net.ru дигән сайтлар бар, онда да стихи.ру, проза.ру һәм башкалар бар, китапны да аннан соң электрон китап бар. Әллә без кагаз, традицион, классик, безнең рәхәтләнеп яшәгән, матур бизәкле кагаз китап турында сөйләшәбез. Әйдәгез моны уен кагыйдәләрен билгелик, аннан дәвам итәрбез. Әйдәгез, мин дә кушылып шуны әйтмәкче булам. Ул китап язучылар китабы турында гына сүз бармый. Менә бүген мен әле уйланып килдем. Татарстанда шул кадәр күп китап чыга. Ул гомергә булган югыйдандый. Без инде карап торабыз Татарстан китап нәшриятына гына. Йөзләгән китап нәшриятлары бар. Йөзләгән. Алар төрле формада әлбәттә, шәхсиләр күбесе, төрле фирмаларныкы, фондларныкы, министрлыкларныкы. Без белмәгән, без күрмәгән әллә нинди зур калын китаплар чыга. Кызганычка каршы biz аларның күбесен белмәйбез, алар кая булып бетәдер, шулай ук белмәйбез. Ләкин Татарстанда китап чыгару бик нык алга китте. Ләкин ул тәртипкә салынмаган, кызганычка каршы. Менә карагыз, без сөйләшеп утырганда монда чыннан да укучы кешеләр килгән, шулай бит китапны укучылар да, язучылар да. Менә Римзилә абый әйтте, без китап турында, әдәбият турында сөйләшәбез диде. Чыннан да монда әдәбият турында, китап турында сөйләшкән вакытта әдәбият турында сөйләшмичә булмас. Шуңа күрә без моның турында шулай әйтеп узырбыз. Менә сезнең фикерегезчә, без сөйләшә башладык хәзер менә укучылар, укымаучылар турында шушы ихтияҗ юк дип әйттек. Демәк бит инде ихтияҗ юк. Бәлки без аларга кызык әйберне бирмибездер. Бәлки безнең язучылар кызык, сыйфатлы, кызыклы, эчтәлекле һәм заманага туры килә торган индидер әсәрләр бәлки безнең җитеп бетмидер. Ничек уйлыйсыз сез? Менә беренчедән китаплар бар. Китап укытырга китаплар бар. Безнең классик язучыларыбызның китаплары чыгып тора. Элек язылган әдипләребезнең. Монда мин бер-ике әйбер күрәм. Беренчесе халыкның ялкаулыгы. Bu укучыларның жалкаулыгы дип уйлыйм. Ни өчен? Кибеткә барып китап алырга кирәк. Күп кеше безнең интернетта утыра, аның WhatsApp'та утыралар, Instagram'да утыралар. Анда җиңелрәк, андагы хәбәрләр белән бәхәсләшергә җиңел. Китапны барып күргән кеше юк. Китапны барып күрергә кирәк, алырга кирәк, укырга кирәк. Аны алган өчен әлбәттә инде күпчелектә китапның бәясе азрак сакайтадыр инде күпләрен. Менә мин бүген әле Илдар Сәгъдәтшинның китап нәшрияты директорының бер интервьюын укыдым. Дөресрәге аның китаплар турындагы күп нинди китапларны укыйлар дигән сорауга җавабын укыдым. Ул анда 3 китапны әйтә. Берсе Зөләйха күзләрен ачаны, дөньяда әлеге 1000 тираж белән бик тиз таралып бетте. Икенчесе укыган китап. Менә шуңа керебез. Римзилә, без бөтен кеше турында да әйтәбез. Икенчесе мин кеше әйткән сүзләрне әйтәм. Икенчесе Юнус Әхмәтҗановның Татарашлар китабы, üçüncüsü Казанның русча әйткәндә путеводитель дип әйтелгәндә юл күрсәткечләр, теге Казанның өйрәтә торган китап, 3 китап менә, 3 төрле рухтагы. Әлбәттә, исемне әйтмәсәк тә авторның андый әсәрләрне безнең талантлы язучыларның һәммәсе язала. Ләкин безнең эшебездә ниндидер күңелебездә язучыларда ниндидер әйбер бар. Каралтыбрак язган әйберне, гайбәтлерәк әйберне безнең халык бик ярата, теге фаҗигале булган әйберне, җылата торган әйберләрне, кинолар булса без бит гомер Һинд кинолары карап үскән халык, сугыш турында кинолар карап үскән халык. Шуңа күрә Зифа Кадирова менә безнең җылата торган әсәр булса халык укый. Сез санаган әсәрләр, китаплар барысында да әйткәндә комиссиягә нигез максаты белән әдәбиятка катышлар. Ләкин ни бар? Хикмәт бар. Китап нәшрият турында сүз чыкты. Һәм безнең дистәләгән тагын нәшриятлар бар. Ләкин монда бер хикмәт бар. Безнең халкыбызның 1000 еллар буе җыелган мирасын, рухи мирасында
бүгенге кыйммәтләрне дә, әдәби кыйммәтләрне дә, иртәгә, киләчәк буынга илтүче нәшрият, ул бердән-бер китап нәшрияты, анда басылып чыга, һәм комиссиягә нигезләнгән нәшриятлар бер кайчан да үзләренә файда китермәгән китап белән гомумән маташмыйлар. Ә бездә сүзлекләр, мисаллар гына әйтәм. Барсы аңлашыла, сезнең эшегез, сез бик зур эш алып барасыз. Шулай да әйдәгез, без конкрет мисаллар турында сөйләшик әле. Менә әйтик, Татарстан китап нәшриятында сезнең әгәр дә китап чыга икән, аның күпмесе китә китапханәгә, күпмесе сатылуга китә, күпмесе авторда кала. Менә безгә әзрәк булса да күз алдына китерер өчен. Хәзерге вакытта менә бу 11нче еллардан бикән безнең хөкүмәтнең карары белән бүгенге көндә басылып чыккан китапларның 85% китапханәләргә тарала. Бездә китапханәләр күп, 1000 китапханә бар, әйбит. Әлбәттә, беренче рәттә китапханә бар тиеш. Ул туры сүз дә юк. Луиза, килешәсеңме син моның белән? Беренче рәттә 85% китаплар китапханәдә булырга тиеш. Менә яшьләр ни дәрәҗәдә мөмкинлекләр бар йөргәндә? Әйтер идем, нәшриятләргә Татарстан китап нәшрияты нәкъ менә мирасыбызны саклау һәм бүгенге язучыларны халыкка җиткерү буенча бик зур эш башкара торган монополия дип әйтегән дәйме? Минемчә, монополия гына булырга тиеш түгел. Аңа альтернативалар булырга тиеш. Һәм ул альтернативалар булган хәлдә анда инде әдәби агентлармы, менеджерлармы, алар үзләре язучыны эзләп табырлар иде. Алар аны нинди кызыклы юллар белән тәкъдим итү өчен, нәшрияттәге состав бүген ул менә шу редактура өчен һәм үзенә йөкләнгән эшне генә башкара. Чыннан да базар мөнәсәбәтләрендә ничек әлеге индустриядә эшне һәм әдәбиятны саклап калырга? Моның турында без сөйләшәбез әле рекламадан соң. Татарстан Яңа гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Рекламага иң кызган вакытта киттек. Ремзилә, сезнең җавабыгыз да бар. Менә Луиза әйткән 85% ул шикләндерә торган әйбер түгел. Ул депутат Разил Вәлиев һәм башка депутатлар хөкүмәт алдында, президент алдына куеп, китапханәләрне кайгыртып, һәм чыккан китапларның тиражын тизрәк тарату турында кайгыртып эшләнгән закон. Бу дәүләт бюджетыннан эшләтелгән зур химая акция. Бу чыннан да шатландыра торган әйбер. Шул ук вакытта 85-нең 15 калганның күпмедер өлеше безнең татар конгрессы аша төбәкләргә бушлай җибәрелсәк, һәм автор туганнарын белән сатып алса, һәм бүлеккә алса, күпме кала, аңлыйсызмы? Бер сатуга чыга 100-200 дана. Һәм ул ике Казандагы кибеткә чыгарылып салына, һәм анда да ни өчендер алып бетелми. Теге вакытта 50 000 китап чыкса, хәзер 200 китап ел буе таралмый ята. Димәк, бу безнең әле ул милли фаҗига да дигән сүз. Бу әле безнең татарча укый белмәүчеләрдә һәм укырга теләмәүчеләрдә дигән сүз була. Димәк, без китапханәләрне һәм язучыларның китапларын тарату хәлен хәл иттек. Китап сәүдәсе, китап уку, китапның истәлеге һәм аның интригасы. Теге без хурлаган китапны нияны укыйлар? Бәхәс уяткан өчен. Бәхәс уятмый торган китапларны язып тынычкана йоклыйсыз икән, үзегез гаепле. Менә моны гафу итегез. Хикмәт шунда ки, менә сатылмый, әйбит сәүдә куелмаган, сатар өчен кибет кирәк. Ул вакытта 10 000, 20 000, 50 000 белән чыккан китапларны куеп сатарга безнең бүтән республиканың һәр авылында, район үзәгендә түгел, әйбит, китап кибетләре бар. Безнең район үзәкләрендә булмаган кибетләр булмаган җирләрдә бар. Шулай да бүген түгел, элек бар иде. Газинур, менә тыңлагыз әле. Шул ук вакытта башка урыс китап кибетләрендә алына торган китапларны сата торган пычмак, һәм анда аны татарча сатып торган һәм ул китаплар үзләре дә бар. Ягъни алына торган китапны сәүдәгәр кайтарып үзенең кибетенә куя. Әйдәгез китапханәләрдә башлагач, безнең районнарда хәл ничек икән? Китапханәләрдә аннар дәвам итәрбез. Китап укыйлармы дигән сорауга китапханәче буларак мин китап укыйлар дип җавап бирәм. Чөнки бу чынлап та шулай. Китапханәгә тартылу соңгы елларда бигрәк тә көчәйде. Чөнки безнең Зифа Кадырова, Гөлсинә Галимуллина, Гүзәл Галлямова, Рәмзия Габделхакова кебек яңа авторларыбыз барлыкка килде. Китап укучылар арасында өлкәннәр дә, балалар да, яшьләр дә бар. Быел бик иң күп соралган китаплар арасында мин Габдрахман Абсаламовның Ак чәчәкләрен атар идем. Моның бу бигрәк тә кинофильм чыкканнан соң зур кызыксыну уяткандыр дип уйлыйм. Шуны әйтәсем килә. Менә шундый матур
әдәби әсәрләребез бар. Мөхәммәд Мәхдиев, Гариф Ахунов, Гомәр Бәшировларның, бәлки менә шушы китаплар буенча кинофильмнар төшсә, бәлки китапка кызыксыну халык тарафыннан тагын да артыр иде дип уйлыйм. 2017 Китапханәче китап укыйлар дияргә тиеш. Алар үзләренең эшләрен Шуннан да күрсәтергә тиешләр. статистика икенчесен күрсәтә, Әйе, Роберт менә әфәнде. хикмәт тә шунда. 2017 ел февральдә үткәрелгән сораштырулар күрсәткәнчә, Россиялеләрнең 60% китапханәләргә йөрми. 12% гел йөри, китапханәгә йөрүчеләрнең 59% калада яши. Менә сез ничек уйлыйсыз? Без китапханәләрне хәзер үстерү турында сөйләшсәк, менә киләләр, укыйлар дип, анда бит 10 кеше килсә дә килә дип әйтәләр, шулай бит? 100 кеше килсә дә килә. Безгә менә шушы китапханәләрне үстерү, аларга китапларны тарату дөресме? Бәлки безгә технологияны үзгәртергә кирәктер? Ничек уйлыйсыз? Юк инде, китапханәләр булган, алар булырга тиеш. Чөнки ләкин алар эшне башкачарак үзгәртергә тиешләр. Китап биреп, китап алып кына түгел, әдәби тормыш, китап тормышы кайнарга тиеш. Андый китапханәләр бар, ләкин әле җитми. Мәсәлән, балалар китапханәләре бар, район китапханәләрне. Минем мәсәлән, үз гомеремдә 2 тапкыр балалар китапханәсенә чакырганнары бардыр Татарстанда. Алар язучылар белән дә эшләргә тиешләр, авторлар белән дә Менә эшләргә бүген безнең тиешләр. карап утыручылар, әгәр дә сезне чакыра башласалар, сез барачаксызмы соң? Менә китапханәчеләр бәлки кызыксынып китер, бәлки Без башка барабыз да районнарга. барабыз. Мин дә барам әлбәттә. Менә бу әлеге бәхәскә кушылса, беләсезме? Менә китапны бит тиешле реклама ясау дигән әйбер бездә җитеп бетми. Нәкъ шулай. Әлеге дә баягы китапханәләргә таратылган китапларның бер өлеше китап нәшрият тарафыннан. Ни өчен менә бүген яңгырап китәләр ак чәчәкләр романы дип. Чөнки үзе әйтелде дә инде, кинофильм чыкты. Нә шулай? Матбугатта Кечкенә генә күрсәткеч шулай бит, әле зур бер һәм аны роман укый турында. башладылар. Зифа Кадирова белән дә шул хәл. Бер әйләнешкә керде, һәм аның китапларын укыйлар. Зифа Кадырованың монда икенче Беләсезме? төрле сарафан радиосы дип әйтәләр инде андыйны. Һәм үзе дә йөри. Әйе. Безнең бит Мәдинә апа Маликованың китапларыдан таратылуын беләбез без. Анасын менә җәмәгать шушыңа бәйле мин икенче әйберне әйтәсем килә. Күпме дәрәҗәдә менә бу безнең теге массачыл әдәбиятка якын булган Зифа Кадирова һәм башкаларның әсәрләрен укырган, укымаскамы дигән сорау да кайвакыт матбугатта күтәрелә. Мин үзем бу әсәрләрне укуга һич кенә дә каршы түгел. Икенче ягы бар аны. Менә без әдәбиятчылар яисә әдипләр әлеге әсәрләрне айрагына белергә тиеш. Төрле әсәрләр булырга тиеш, аңлата шулай белергә бит. тиеш. Аны үз укучысы бар икән укысын. Ләкин әлеге әсәрләрне укыган ата-ана яисә әби бабай мында апа-абыймы, алар бит икенче көнне үзенең якыннары аша башка китап алып кайтыгыз әле дип. Икенче шулай. китапка да кызыксыну Нәкъ шулай, туачаганда. Популяр укыла торган китап, ул миңа калса әле әдәбият үсешенең кимәлен һич кенә дә билгеләми. Бик затлы әдәби әсәр укылмаска мөмкин. Гомумән, дөньяда шундый сүз бар. Дөньяның үсешенә, кешелек үсешенә гомумән иң аз укылган китаплар изор ягын ясаган дигән андый сүз бар бит. Һәм уку культурасы дигән бар бит әле. Уку культурасы, әгәр дә уку культурасы юк икән, син китап укытабызсың бер кемгә дә. Һәм ул уку, ул хезмәт. Энә белән кыю казу, авыл эше хезмәт. Менә без интернет дибез. Алар бит дөрес әйткәндә бар бездә ахашыкта күпме дә дәрәҗәдә ялкаулыкка да өйрәтә бит. Әйеләби бабай. Менә мин укыган кеше укый дигән фикердә торам. Укыйлар бар. Әле Казакъстанда булып кайттык, Төркстан ягында. Шунда безне китапханә кирләр казакларның Арслан баптан җирәк түлгән Атра районында булды, гайме. Случайно дип урыс әйткәндә теге ялгыш кирмәдек. Ялгыш дип әйтсәң дә була инде. Жул уңаеннан кирдек. Балалар да бар. Диләр дә, өлкәннәр дә укый. Бу бер аларда гына дип әйтүем түгел. Минем жолда күп йөрибез. Безнең Нурлат районында да китапханәләргә кергәнем булды. Бу шаккаткыч түгел, Ләби бабай. Сез очрашкан кешеләр, сезне белүче кешеләр, язучы буларак белүче кешеләр. Ә без монда масса күләм гомумән вазгыять турында сөйләшәбез. Безнең татар халкының киләчәге турында укый торган булырбызмы без? Кайта шаклар дип әйтмәш бар. Сез әйттегез, тәгәрибез, кая тәгәрибез. Менә шул тәгәрәп барып терәләбез, упкын чите монда дивармы, хренамы, кире әйләреп кайтабыз бар. Ул барыбер кайтыла. Димәк, төпкә кадәр төшеп, безгә этеп җибәргә кирәк, шулаймы? Без менә дөресен әйткәндә бу электрон дөньяга шактый сүн кайдык, дөньяга караганда. Ну, сивил дөньяга караганда. Менә хәл игътибар итсәгез, кая килеп килсәң дә, Твалевска килеп килсәң, Табара килсәң дә, метро төшсәң дә, бөтен җирдә халык яшьлек карты димәсәң,
Тотып, менә шушы Телефоннан уенчак белән уйнап утыра. Менә Улар шулай. нәрсә эшли анда, белмим. Ну, уйныйлар. Уйный, менә бөтен кеше шуның белән уйный. Һәм Әйбит. укыйлар Бу- да. Укыйлар да, әйбит, укыйлар да. Димәк, Ләкин китап- уйнаучылар да бик күп. Димәк, Әйбит. китап тагы да мавыктыргычрак булырга Уйнау- тиеш. Һәм әйме? шул ролик Әйе. кебек мавыктыргыч, ләкин без минемчә мавыктыргычлыкны бераз киметәбез дип уйлыйм. Ләкин дөнья тәҗрибәсе шуны күрсәтә. Сезнең юмор, Нәшриятләр юмор шигырьләре Алла алар бик торган мавыктыргыч. китап бастырга Я күбрәк чыгармыйсыз. Мин сезнең хәлне аңлыйм. Ничек план төзегәндә советларда утырабыз. Тегеннән төртәләр, моннан төртәләр, өстән төртәләр. Һәм ниһаять план төзелә. Күпмедер өлеше укылмый торган уртак улай берләр. Аннан бер каяда качып булмый. Хөкүмәт нәшрияты. Европадагы принципны алырга кирәк. Анда пробный тиражлар чыгаралар. Яшь автор, бер кемдә белмәй, 100 экземпляр. Дана. Сатылса тагын шулай, шулай популярлык нәйтә. Ә безнең уртак улай берләрне чыгарабыз 2000 тираж белән Тукайны чыгарган кебек, яшь авторны. И ята, ярый әле китапханалар бар. Алар китапханада ятачаклар. Конгресс алып китәчәк. Мин телевизорлардан карыйм. Бездән киткән бик матур китаплар кулда тимәгән шкафларда, офисларда. Шулай экспонат кебек торалар, шулай бит? Әйе. Сувенир буларак алалар. Әйе, Чөнки миңа калса татар халык ашлары турында күп кеше аны бүләк буларак та алаймы? Әле без менә Европадан ярак китмичә идегез, Канадага барып кайтыйк әле. Менә андагы фикерне, анда ничек укыйлар микән? Без каршы түгел. Канада һәм башка көнбатыш илләрдә кешеләр укылар китапларны я ял көннәрдә, я юлда, я берәр транспортта барганда. Укытырган китапларны кешеләр күп. Ләкин яшьләр һәм балалар укый әзрәк. Минем фикерем шундый. Китаптан да һәм гаджетлардан да укыйлар бер төрле. Ләкин официаль статистика күрсәтә, бүгенге көндә 70% барыбер китапларны укый кагаздан. Татар китаплары турында әйтеп чыксам. Татар балаларына әтиләре, әниләре татар китапларны китерәләр Татарстаннан. Шулай итеп, әкиятләрне укып, тырышалар, өйрәтергә татар теленә, тырышалар татар әдәбияткә әз генә булса да яратуны тудырырга. Монда икенче проблема килеп чыга. Чит төбәкләрдә яшәүчеләр алар кириллицаны аңламый бит әле. Әлбәттә. Аларга латин белән чыгарыгыз әле зинһар дип әйтә. Сорыйлар аларны күпме китап чыга латин белән? Бармы гомумән бездә анда китаплар? Я булмаса Тукай, Шүрәле, әлеге дә баягы шул бер китаплар. Бар инде ул. 2000 елларда Әйе, чыкты анда чыкты ул, әйе. китаплар. Балалар өчен дә Ләкин аннан соң бит инде шактый латин- чыкты. Хәзер инде аның файдасы юк аны. Латин Бер кем дә әлифбасы. чыгармый Әйе, хәзер. әйе, ул аз санлы. Менә монда кагаз китаплар турында сүз әйтелде, шулай бит. Әлбәттә. Ничек уйлыйсыз? Кагаз китапларның гомумән киләчәге бармы? Я булмаса безгә инде аңа хәзер теге табынып борчылып утырганчы хәзер электрон китапларны хәзер үстергә кирәк. Менә әйтәм бит, biz хәзер күбрәк ул интернетны уенчак итеп кулланабыз. Ләкин бүген иртәгә бу уенчыктан туачак, балачагы туя бит уенчыктан. Уенчыктан туячак. Канада татар әйтә бит. Укыйбыз Әйе, дейбез. Мәскәүдә күптән түгел генә милли әдәбиятлар фестивале булды. ВДНХ-ның 75-нче павильоны тулаем бөтен Мәскәү һәм элеккеге СССР илләреннән килгән, анда серблар да бар, анда Латвияда, Эстонияда бар. Бөтенесе дә җыелган һәм менә шушы павильон тулы китап. Нәшриятлар үзара көрәшә, үзара ярыша, язучыларын тәкъдим итә. Һәм халык, дөрес алар Мәскәүнең интеллигенциясыдыр инде, һәм халык чемоданнар белән килеп китап ала. Кагаз китапка кайту процессы, алар электрон китаптан китеп, менә монда шушы фестиваль көннәрендә арзанрак бәягә китап сатып ала. Миңа калса бу күрсәткечкә без киләчәкбез барыбер. Бәлки, без белән буның күпмедер өлеше бик зыялы кеше аладыр. Ләкин күпчелек барыбер, яки ул иң күп дигәндә электрон китап, һәр хәлдә кагаз китап ул кирәк. Минемчә ул бриллиант, алтын кебек бер кыйммәтле әйбер, ләкин кызганычка каршы ул безнең тормышыбыздан китә. Ләкин аның китүе миңа бик кызганыч, чөнки аның матур, рәкать, кулга тота торган китапны кайтарырга Аңладык, фикерегезне рәхмәт. Роберт әфәнде, менә ничек уйлыйсыз? Безнең бит китаптан киткән юк әле. Ничек кире кайту турында Киттек, Роберт, Юк, китмәдек әле, бернинди дә китү юк. Бөтенесе 2% сәүдәгә чыккач, Татар китапларының киләчәге булуда һәм татар
кибетләренең җир астыннан чыгып, өстә матур кибетләр ачып, презентациялар ясап, зур ихтыяҗны тудыруда нәрсә таяну нуктасы? Балалар бакчаларыннан башлап, балаларны китапка тарту. Бүгенге көндә кызганыч ки, аларның ата-аналары китаптан bizde bir өлеше, bir буыны. Бүгенге көндә китап укымаган ата-ананың баласына ничек китапны яраттырырга мөмкин? Димәк, без бу очракта һәм ата-ана белән, һәм балалар белән, әнә шу бирәк түбән класслар белән эшләргә тиешбез. Галәби бабай. Мен ике бер әйтәм, берсе шушы балалар әдәбиятына калышы, балалар әдәбиятына укытыр өчен, кызыксындыру өчен сыйфатлы һәм заманча әсәрләр кирәк. Ул ана Гарри Поттерды укыйлармы? Һаман Гарри Поттерларны тәрҗемә итәләр. Менә шушы югарылыкта о бинаның эчтәлеге турында сүз әйтмим, ләкин менә шундый кызыксынып укына торган әсәрләр булырга тиеш. Татар язучыларын, татар шагыйрьләрендә. Үзебездән булмаса да. Икенчесе, бер җөмлә. Таяну нуктасы ул китапны, журналны, газетны, текстны, публицистиканы укымаган китапта, журналда, газет яшәми һәм укымаган милләт тә яшәми. Рәсем карарга күчеп барган балаларыбызга моны инандырырга кирәктер. Аяз абый Гыйләҗев язучы халкыннан үзе бер кая китә алмый дигән. Шуңа күрә бергә атлыйк һәм алга дип әйтәсе килә. Сау булашабыз, исән-имин булыгыз.